Türkiye boşqасы Ankara'da 13 saat isemsiz muhtaram tamaşar. Bugün 2025 yılının 10 aprel otna geçen Penşembe gün siz Trudan efirde Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindeki tavşarını tanıysınız. Bizim programma 16 metrli kıska dolkının 17.615 kHz ışığından 42 derece gün çıkış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3w.trt-dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna tınla koşumdasından Voice of Türkiye Vod East Radio kanalından topşulu. Tavşovuzdan bugünkü çaralışında sınga haberlerden soň Türkiye'nin tışkı siyaseti programmasın hem Tatarlardan Türkiye'ye muhacirliğe yazmasını taqdim eterbiz. Türkiye Ovazı dolkunlarında sınga haberler. Gazanın Şuça J mahallesinde İsrail'nin bir turak yurtga yasalgan hava hücumlarında xotin kızlar hem balalar bilen birge kim degende 38 Filistinli halak bulgan hem distelegen kişi yaralangan. Tel Aviv'nin qamalış ostundaki Gazada ölümge getiruşu hücumları toktavsız devam eti. Ömürleri üzülgenler arasında kim degende 8 xotin kız hem 8 bala var. Hücumlarda ayrıca köbüsü әлі de ağır halde bulgan 85'ten köbrek kişi de yaralangan. Nişan etip alıngan binanın jimrikleri arasında 34'ten köbrek kişinin şu hissetten bir köp xotan kız hem balanın da buluğu bildirildi. Yemen'deki özlerine İran buluşluq etuşu Husiler, Amerika Qoşma Ştatlarının ilde uyuşturgan hava hücumlarında kim degende 16 kişinin ölüğün bildirdi. Hücumlarda Hudayda hem boşkala sana tübekleri nişan etip alıngan. Hubeyde'deki El Havak tübekine yasalgan hücumda 13 kişinin ömrü üzülgen. Onlardan köbüsü xotin kızlar hem balalar. Sanada ise Beyni Huşeyş rayonundagi Rejam tübegi bilen Es Sabiyin rayonundagi En Nahdeyin tübegine birinci hava hücumu uyuşturulgan. Pekin, Amerika Qoşma Ştatlarının savdo soğuşuna keskin cevabın berip, Amerikan tavarlarına kullanılgan tamgahana tamojnya salamların mığa kadar belgilengen 34%'tan toplam 84%'ga көтөрүүнү ыгылар etdi. Қытай Finans Министрлігінің бұл қарары 10 апрелден соң ғәмәлгә кірә. Қытайның шушы шара көрүі шонда ук тәсирин күрсәтте һәм АКШ биржа индексінің фьючерлары кискен рәвештә төште. АКШ елбашы Дональд Трамп кең кырлы тарифларның 90 көнгә туктатылып торуын, бөтен илләргә 10%лык тип салым чарасының кертелүен, ләкин Кытайның тагында югары салымнарга дучар ителәчәген белдерде. Трамп Кытайның дөнья базарларына җитәрлек дәрәҗәдә хөрмәт күрсәтмәү аркасында Америка Qoşma Ştaтларының Кытайга карата кулланган тарифның 125% күләмендә арттырылуын әйтте. АКШ елбашы аеруча 75-тен күбрәк илнең салым тарифлары мәсьәләсендә сөйләшергә теләвен һәм гомум буларак салымнарның кертелүенең 90 көнгә туктатылып торылуын һәм шушы вакыт эчендә ике яклы тарифларның 10% күләменә кадәр төшәчәген белдерде. Америка Qoşma Ştaтлары күптәннән бирле дошман хәлендә булган Иран белән Килешмәүчәнлектәр мәсьәләсендә үткәреләчәк сөйләштерү алдыннан Иранның атом тыш программасына каршы яңа санкцияларны ачыклады. АКШ казна министрлыгы өстәмә вакыйгалары кысаларында Иранның бәхәсле атом тыш программасы аркасында илнең атом энергетика оешмасы белән бергә 5 оешмага һәм 1 кешегә карата чикләүләр кертте. Türkiye Ovazı dolkunlarında соңгы haberler тыңлайсыз. Қытайдың АКШка салынган тамгахана салымнары сәүдә сугышының артуы белән гамәлгә керә.
AQSh-Қытай сәүдә сугышы ике яклы тамгахана тарифлары һәм Кытайның сәүдәнең тотрыклылыгын урнаштыру өчен Авропа Берлеге һәм башка илләр белән элемтәгә керүеннән соң тагын да начарайды. Кытайның AQSh илбашы Дональд Трампның Кытай импортыннан алынган салымны арттыруга җавап буларак әмәлгә керткән 84% тариф ике глобаль икътисад арасындагы сәүдә сугышы кызып киткән чорда атна кичен кулланыла башланды. Ике яклы салым артулары тизмәсендә Кытай Трампның беренче тур тарифларына җавап буларак 34%-ның ике яклы тарифларны ачыклады һәм Трампның бу тарифлары кире алынмаган очракта тагын да күбрәк артылачагы кисәтүен кире какты. Трамп Кытай импортына кулланылган тарифларны 104%-ка күтәргән булса, Пекинда AQSh эшләмәләренә 84%-нык тамгахана салымы белән җавап бирде. Трамп Шәшәмбе көне тарифларны 125%-ка күтәрде. Пекин аеруча 18 AQSh şirkәтен сәүдә шекләү исемлекләренә кертте һәм башка чараларны күрә башлады. Ике ил арасындагы сәүдә сугышы якын вакытта тукталыр кебек күренми. AQSh тарифларның йогынтыларын җиңеләйтү максатыннан чыгып, Кытайның башка илләр белән сәүдә килешүләрен ныгытырга тырышуы күренә. Илбашы Си Цзиньпин алдыбызда катнада Малайзия белән бергә Көньяк-Көнчыгыш Азия илләренә сәфәр ясаячак. Кытай һәм Авропа Берлеге бөтен дөнья сәүдә оешмасын үзәгенә алган күп яклы сәүдә системасын бергәләп яклау сүзен бирделәр. Бу килешү Кытай сәүдә министры Ван Вентау белән Авропа комиссиясының сәүдә һәм икътисади куркынычсызлыгы комиссары Маруш Шефчович арасында үткәрелгән виртуаль җыелышта ирешелде. Кытайның Хинхуа хәбәр агентлыгының атна кичендәге язмасында белдерелгәнчә, ике тараф Кытай Авропа Берлеге икътисад һәм сәүдә хезмәттәшлеген ныгыту һәм Америка Кушма Штатлары гамәлгә керткән гүя ике яклы тарифларга җаваплар кебек төрле мәсьәләләрне карады. Шефчович AQSh тарифларының халыкара сәүдәгә җитди рәвештә тәэсир итүен һәм Авропа Берлегенең Кытай белән дә берәттән бөтен дөнья сәүдә оешмасы әгъзалары белән бергә халыкара сәүдәнең нормаль эшләвен тәэмин итү өчен тырышырга теләвен белдерде. Ясалма фәһем белән эшләүче мәгълүмат үзәкләренең энергия куллануы 2030 елга кадәр 2 мәртәбә артачак. Америка Кушма Штатлары, Авропа һәм Кытай хәзерге вакытта мәгълүмат үзәге энергия куллануының якынча 85%-ын тәшкил итә. Халыкара энергетика агентлыгы ясалма фәһем гамәлләренең энергия куркынычсызлыгы һәм CO2 углерод эмиссиясе максатлары нисбәтеннән яңа авырлыкларны тудырачагын белдереп, мәгълүмат үзәкләренең электр куллануының 2030 елга кадәр 2 артачагын белдерде. Шул вакытта ясалма интеллект электрның тагын да эффектив эшләп чыгарылуы һәм кулланылуы өчен форсатлар тәкъдим итә. Халыкара энергетика агентлыгы ясалма фәһемнең энергия өстендәге йогынтылары турындагы беренче хисабында мәсьәләнең шушы ягына игътибарны юнәлтте. Мәгълүмат үзәкләре 2024 елда глобаль электр куллануының якынча 1% ярымын тәшкил итә. Вакыт соңгы 5 елда бу күләм 1 еллык 12% күләмендә артты. Продуктив ясалма интеллектның бик зур мәгълүмат базаларында җыелган информацияны эшкәртү өчен зур исәпләү көче кирәк. AQSh, Авропа һәм Кытай белән бергә хәзерге вакытта мәгълүмат үзәкләренең энергия куллануының якынча 85%-ын тәшкил итә. Зур технология ширкәтләре арткан энергия ихтиҗларының булуын аңлый башлады. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы документарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә НАТО җыелышы, Сүрия киренкелеге, Украинада тынычлык юлларын эзләү һәм Төркиянең бу мәсьәләләрдәге эшчәнлекләре турында сүз барачак. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугаш Ипәкнең бу хакта әзерләгән язмасын тәкъдим итәбез.
Türkiye соңгы чорда тыгыз дипломатия сораучы әһәмиятле вакыйгалар белән очрашты. Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның Брюссельдәге НАТО җыелышында катнашып, биредә уздырган очрашулары Израильнең Сүриядәге Т-4 һәм Палмира авиабазаларына оештырган һөҗүмнәренә Анкараның кискен реакциясе һәм Украина-Русия сугышын бетереп тынычлыкны торгызу процессында Төркиянең үз-үзен тотышы тышкы сәясәттә алгы планга чыккан башчылар булды. Бельгия башкаласы Брюссельдә 3-4 апрель көннәрендә оештырылган НАТО тышкы эшләр министрлары җыелышында Хакан Фидан актив рәвештә катнашты. Чара уңаеннан ул ике яклы очрашулар уздырды. Фидан АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио белән ике арадагы мөнәсәбәтләр һәм глобаль вакыйгалар, Германия тышкы эшләр министры Анна-Лена Бербок белән Ауропа иминлек төзелеше һәм региональ тәрәккыятләр турында сөйләште. Моннан тыш Фидан Украина тышкы эшләр министры Андрей Сибига белән очрашуда Россия-Украина сугышын бетерү тырышлыкларына Төркиянең ярдәмен ассызыклады. Бу сөйләшүләр Анкараның трансатлантик иттифак эшендәге бурычларын җиренә җиткерүдәге һәм региональ проблемаларда актив роль уйнаудагы ныклы карарын күрсәтә. Төркия НАТО җыелышында дипломатик очрашулар алып барганда Сүриядә региональ иминлекне бузучы вакыйга булды. Узган көннәрдә Израиль һава көчләренең Сүриянең Хумс төбәгендәге Т-4 һәм Пальмира хәрби авиабазаларына һөҗүмнәре Анкарада дипломатик һәм сәяси ризасызлыкка китерде. Төркия бу бомбалауларны Сүриянең җир бөтенлеген ачыктан-ачык бозу һәм региональ тотрыклылыкны бетерүгә юнәлтелгән провокация буларак бәяләде. Төбәктәге чыганакларга караганда, Израиль бәргән Т-4 һәм Пальмира базалары Төркиянең Сүрия белән бергә уртак саклану пакты кысаларына керткән нокталар. Шуңа күрә һөҗүмнәрне Төркиянең киңәюче йогынтысын Израильнең кабул итмәячәген күрсәтүче кискен юллама буларак шәрехләргә мөмкин. Бу шартларда Анкара Израильгә карата реакцияләрендә телен кырыслаштыра. Глобаль кайтавазы дәвам итүче Украина-Русия сугышында соңгы чорда күренгән тынычлык өметләре Төркиянең тышкы сәясәт көн тәртибенең тагын бер игътибар үзәге. НАТО җыелышында да төп матдәләрнең берсе булган Украина сугышы Анкараның актив арадашчылык тырышлыклары белән телгә алына. Төркиянең сугышны төгәлләү өчен АКШның тынычлык керешүләрен көчле рәвештә яклавын күрәбез. Анкара ике ил арасында килешүгә баруның җиңел булмаячагын, шулай да моның үлем һәм җимерелүләрдән яхшырак булуын уйлый. Ул сугышның кабат көчәюен булдырмау өчен бәрелешләрне чикләүче иминлек төзүнең әһәмиятен алга сөрә. Төркия Мәскәү белән дә, Киев белән дә якын мөнәсәбәтләргә ия булуы сәбәпле тынычлык процессындагы урыны аерым. Русия 2022 елда башлаган күләмле басып алулардан бирле Анкара Украинаның җир бөтенлеген яклады. Шул ук вакытта Мәскәүгә карата кертелгән санкцияләрдә катнашмыйча яклар белән диалогын дәвам итте. Бу баланс сәясәте нәтиҗәсендә Төркия 2022 елдагы тәүге тынычлык сөйләшүләрен үзендә үткәрә алды. Моннан тыш ашлык килешү белән әсир алмашу шикелле әһәмиятле гуманитар дипломатия уңышларына иреште. Хәзер исә Анкара сөйләшүләргә кабат җан өрү өчен тырышлык куя. Ул Русия һәм Украинаны кабат турыдан-туры очрашуларга чакырды. Украина ягы НАТОның икенче зур армиясенә ия Төркияне иминлек гарантлары арасында күрергә теләүләрен ачык белдерде. Анкара исә тынычлыкны төзү өчен өлеш кертүне яклавын, тик мондый миссиянең нечкәлекләре әлегә тәгаенләшмәвен җиткерә. Бу сөйләшенгән килешү булмаганда конкрет йөкләмәләр алуның иртә икәнлегенә ишарәли. Йомгаклап әйткәндә, Төркиянең соңгы чордагы дипломатиясе аның күп катламлы тышкы сәясәт алып бару күзаллавына ия булуын күрсәтә. Брюссельдәге НАТО җыелышында берлектәшләр белән очрашулар һәм глобаль проблемалар белән бәйле юлламалар Анкараның Көнбатыш иттифагындагы җаваплылыкларын җитди рәвештә үтәүенә ишарәт. Шул ук чорда Сүриядә күтәрелүче киеренкелеккә карата ныклы реакция исә Төркиянең региональ иминлек һәм тотрыклылык мәсьәләсендәге сизгерлеген чагылдыра. Украина сугышында
регионында сулухка ирешүдәге актив позициясы Анкараның дипломатияны үстін күрүче һәм күп яклы арадашчылык ролен ныгытты. Бу өч тәрәккыят бергә каралганда Төркиянең үз регионында да, глобаль аренада да баланс һәм тынычлык эзләүгә таянучы тышкы сәясәт алып баруы әйтелә ала. Анкара дипломатик телен белеп куллана һәм халыкара хукук кагыйдәләренә нигезләнгән позициясын ачык күрсәтә. Бу аның региональ һәм глобаль балансларда тәэсирле актер булу ихтыярын тагын бер кат күрсәтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагаш Ипәкнең НАТО җыелышы Сүрия киренкелеге, Украинада тынычлык юлларын эзләү мәсьәләләрендә Төркиянең эшчәнлекләре турындагы язмасын тәкъдим иттек. Төркиянең сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм таңчылар, Төркиягә татар һиҗрәтенә багышланган тапшу тезмәбезнең моннан алдагы чаралышында Балкан сугышы һәм татарларның бу сугышка мөнәсәбәтләре турында сөйли башлаган идек. Тапшыбызның бүгенге 15нче бүлегендә бу теманы дәвам итәбез. Балкан сугышы башлану белән Оренбургта чыга торган Вакыт газетының наширы, шагыйрь Закир Рәмиев газетның баш мөхәррире Фатих Кәримене Истанбулга хәбәрче буларак, анда булган вакыйгаларны язып, Русия мусульманнарын таныштыру максаты белән командировкага җибәрә. Шулай ук Казанда чыга торган Йолдыз газеты Гәрәсгар Камалны мөхбир буларак Истанбулга җибәрә. Ләкин Гәрәсгар Камал Истанбулда каты авырый башлый. Шуңа күрә ул анда узак тормыйча кире кайтып китәргә мәҗбүр була. Аның Истанбулдан язган язмалары Йолдыз газетында Истанбул мәктүбләре исеме белән басылып чыга. Фатих Кәриме исә актив рәвештә журналист буларак эшчәнлек алып бара. Фронт вакыйгаларын язу белән бергә ул төрек зыялылары, дәүләт эшлекләре белән дә күрешә. Аның язмалары Вакыт газетында басылып бара. Укучылар тарафыннан яратып укылуы сәбәпле аерым китап буларак та басыла. Татарлар тарафыннан акча ярдәме белән бергә Төркиядәге тугандаш һәм диндәшләренә ярдәм өчен китүчеләр дә әз булмый. Беренче Балкан сугышы башлану белән Петербург шәһәрендә югары мәктәптә укучы татар кызлары Гөлсем Камалова, Рукия Юнысова, Мәрьям Паташева һәм Мәрьям Якупова укуларын ташлап төрек яраларына ярдәм итү өчен Төркиягә китәргә карар бирәләр. Одесса шәһәре портыннан кузгалып киткән пароходта алар югарыда искә алынган Вакыт газетыннан командировкага җибәрелгән Фатих Кәриме белән очрашалар. Бу сәяхәт вакытында рәсми кагаз эшләрендә Кәриме аларга ярдәм итә. Истанбулга килеп җитеп, Босфор бугазына кергәч, кызлар бурынгы ничә дәүләт вә милләтләрнең барлыкка килүләренә, юкка чыгуларына шаһид булган Истанбул шәһәренә соклануларын яшермиләр. Бу хакта Гөлсем Камалованың Шура журналы өчен язган язмаларында күрергә мөмкин. Истанбулга барып урнашу белән фидакар татар кызлары Кадырга хастаханәсендә ятучы яралы төрек гаскәриләрен карау өчен шәфкать туташлары буларак эшкә керешәләр. Ул чорда Төркиягә ислам дөньясының төрле почмакларыннан ярдәмгә килүчеләр була. Татар кызлары белән бер үк вакытта ул хастаханәдә Һиндстаннан килгән мусульман егетләре дә була. Кадырга хастаханәсендә Төркия кул астында яшәүче милләт вәкилләреннән булган табиблар арасында
Түрік ғаскариларының жеңулеріне сөйінуші, bu сөйінішлерін ашық рәвішті білдіріштер болуын Мәриям Паташева өзінің қателерінде ашындап яза. Dört татар кызынан башка ул вакытта Истанбулда башка татарларда аз булмый. Фатих Кәриме белдерүенчә, йөзләп татар егете үз теләкләре белән төрекләргә ярдәм итү өчен Төркиягә китәләр. Оларның кайсылары хастаханәләрдә яраларга ярдәм итсә, кайсы бирләре турыдан-туры фронтка китәләр. Фатих Кәрименең энесе Гариф Кәриме дә алар арасында була. Хәтта ул фронтта яралана. Шулай ук Тукайның дусты, журналист, язучы Кәбир Бәкернең, Шәриф Әхмәтҗан, Фатих Рәхимовларның да булуы мәгълүм. Кызлар Истанбулда вакытта бары тик хастаханәдә хезмәт итү белән шикләнмиләр. Алар вакытларын әрәм итмәскә тырышып, төрле чараларда катнашырга тырышалар. Фронтка ярдәм максаты белән хатыннар арасында яганы җыюга әндәп. Мондагы факаи милләтне саклау оешмасына мөрәҗәгать белән чыгалар. Шулай ук алар Төрек хатын-кызлары оешмасы Тәгалии Нисван оешмасында булалар. Истанбул университетында булган очрашуда катнашалар. Һәр очрашуда чарада алар игътибар үзәгендә булалар дип әйтергә мөмкин. Төрек җәмгыяте өчен Рәсәйдә, Русиядә яшәүче мөслимәләр кызыксындыру уята. Бу дүрт кыздан Гөлсем Камалова һәм Мәриям Паташева үзләренең Төркиядәге истәлекләре белән Шура журналында һәм Вакыт газетында татар җәмгыятендә таныштыралар. Мәриям Паташеваның хатирәләрендә Төрек җәмгыятендә гаилә тормышында булган тискәре күренешләргә дә урын бирелгән. Бер татар кызының күзлегеннән 20нче гасыр башы Истанбулдагы тормыш, көнкүреш тасвирлануы буларак ул мөһим бер чыганак дип әйтергә була. Нәтиҗә буларак шуны әйтергә мөмкин. 20нче гасыр башында төрекләргә килгән бәла татарларны да битараф калдырмаган. Алар кулларыннан, көчләреннән килгән кадәр диндәш һәм кардәш халыкка ярдәм итәргә тырышканнар. Мөхтәрәм таучар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Төркия авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Мөхтәрәм таучар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц-лыгыннан Төрексат 3 һәм Төрексат 4 ярышны белән www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымдасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрексат 3 һәм Төрексат 4 ярышлары белән www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымдасыннан Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.